Так, после того, как фоны готовы, персонажи тоже нарисованы, персонажи готовятся к привязке. В нашей студии человек, который привязывает персонажа, называется риггер. Мультфильмнар ничек барлыкка килә? Бу турда Питрәш мәктәбе укучыларына Татар мультфильм студиясе рассамчы аниматорлары сөйләделәр. Татарстан гасыры проекты узган елда старт алган иде. Республиканың барлык районнарында яшәүче балалар Татарстан гасыры халык мультфильмын ясауда катнаша алды. Шул исәптә Питрәш мәктәп укучылары да. Мультфильм уже выпустили, и к тому же хочу добавить, что этот мультфильм... Мультфильм инде дөнья күрде. Ул Россиянең рекордлар китабына кертелде, чөнки бик күп бала катнашты. Шулай ук быел Гиннес рекордлар китабына керәсебез килә. Инде икенче мультфильм белән. Ул районнарның популяр һәм истәлекле урыннары турында булачак. Очрашуның гамәли өлешендә балаларга районның танылган яисә яраткан урыннарын ясарга тәкъдим иттеләр. Кайберәүләре проектта икенче тапкыр катнашалар. Ә сәнгать мәктәбе укучысы София Корнееваның рәсеме мультфильмның нигезенә салынган. Мой рисунок попал в мультфильм, мне было... Минем рәсемем мультфильмда катнашты. Бу зур шатлык минем өчен. Ул рәсемдә район гербының символларын сурәтләгән идем. Быел Гаврилов һәйкәлен ясыйм. Барлык катнашучылар да сертификатлар алачак, ә иң яхшы эшләр диплом һәм бүләкләр белән билгеләп үтәр дип көтелә. Аларны халык мультфильмның премьерасына чакырачаклар. Премьера агымдагы елның сентябрь аенда булачак.